Менә бабайлар ничек өзебезнең мәкрәшен әйткәннәр, без дә шулай телибез. Шулага. Крәшен дип яздырдым мәкаләсендә дә. Быел да шулай дип яздырам. Крәшен бит инде раз крәшен булашка ябарым. Моңанчы безнең общий шул команд татар булдык инде без. Үзебезнең динебез, үзебезнең милләтебез. Элекке крәшен татар дип йөртеләр дә инде. Алай ук бул бит инде. Татардан крәшен булмаган. Электән килгән бит инде крәшеннәр. Обязательно крәшен язырга кирәк, обязательно, потому что, крәшен язмыйчы не ал жерінде кайткан вакытта сұрыйсың авылларга. Сез кем? Алар да даже уйланмыйлар да. Татармы, чувашмы, кем алар крәшен язалар. Урысмы дип. Татарлар алар татар дип язырга тиеш инде. Крәшен булган кешеләр крәшен язырга тиеш. Анысы шулай булырга тиеш анысы. Язырга кирәк татарлар дип. Ике нокта куярга кирәк, шуннан язырга кирәк. Мишәре дә язылсын, крәшене дә язылсын, бөтенесе дә татарлар астында язылсын. Бер кеше дә каршы түгел. Ләкин илдә алар барсы да татар булып саналсын. Шулаймы? Ләкин үз исеме белән. Крәшен дип язылырга хакы бар аның. Татар дип языла икән кемдер. Кемдер әйткәннән түгел бит. Халыкның үз атамасы бар. Менә мин үземне ничә еллар буе, гомер буе татар телен укытсам да, мин үземне крәшен дип саныйм. Һәм минем халык санын алган вакытта крәшен дип язылырга хакым бар.